Жылы бу пәлтәне алсам иссе булыр минемчә. Шуңа күрә бәлки берәр куртка алыргадыр. Белмим дә. Лейсән Файзуллинага борчыласы юк. Румыния башкаласы Бухареста җәйге һава торышы каршы алачак. Артистларны 25 градус җылы көтә. Европага бару һәр вакытта инде шундый күңелле хәбәр, күңел күтәренке, күңел белән, күтәренке настроениелар белән шунда барабыз инде. Камаллар беренче мәртәбә Бухареста халыкара фестивальдә катнаша. 15 октябрьдә Фәрит Бикчәнтәев куелышында җәйнең бер көнендә спектаклен уйнаячаклар. Ул юкка сайланмаган. Аны 14 Нәүрүз халыкара театр фестивалендә катнашкан румыннар яратып кала. Хатын-кызлар язмышы турында хатын-кызларга багышланган фестиваль дип әйттеләр инде аны. Безнең спектакльдә бит төп героиня, анда хатын-кызның шундый ялгызлыгы, бәхетсезлеге, менә шушы турыда спектакль. Фестиваль көннәрендә шулай ук әдәби укулар, төрле күргәзмәләр үткәреләчәк, экскурсия, очрашуларга да вакыт табарга уйлыйлар. Шул исәптән Румыния татарлары белән аларның саны 60 меңгә кадәр җитә. Үз җәмгыятьләре бар. Татар диаспора безне бик көтә, безне алар чакырдылар, безнең алар белән була очрашу. Һәм без берничә номер тәкъдим итәбез. Камаллар Казанга 18 октябрьдә кайтачак. Динис Гыйниятова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.